Біреу келе, біреу кете. Біршуар шатлықларға, көз ешлері елмаюға алышына. Тұрмыш шуай давам ете. Дүнияда яшау шуның білән қызықлы да битенде. Саулармысыз, қадірлі тамашашылар? Исәнсіз ғазиз милләттәшләр, шыннан да «Тормыш» деген китапны ансат қына оқып болмай, ауырлықларға бирешмеше, һәр вақыт бір-бірімізге тірек болып яшәргә язсын. Біз сізге матур, аяз күннәр тілеп, манзара тапшыруын башлайбыз. 2 сағат давамында біздің білән тапшыруның ижад түркімі һәм біз алып барушылар Әдилә Сафарова һәм мин Илнур Фасхетдинов оларбыз. Уңған хуҗабикәләргә киңәшләр бирүебезне дәвам итәбез. Ашы устасы Резидә Хөсәенова эремчектән пилмән ясау серләре белән таныштырыр. Татар халкы уңган сәләтле кешеләргә бай. Балтастасы Шәфкать Вәлиев белән танышырбыз. Бакчада чәчәкләрнең иң матур вакыты, алардан матур композиция ясарбыз. Алма, аның файдасы хакында да белербез. Тапшыруга киләчәк кунакларны барлыйк. Казан Кирмәне музей тыюлыгы хезмәткәре Әлфия Мөшәрәпова. Аллагый көрәш проекты җитәкчесе Сәрия Закирова. Питрәш районының Шыты авылы мәдәният йорты директоры Миңнур Шәмсетдинов. Һәм җырчылар гаиләсе Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Ялқау кешене күргән бар, әмінә ялқау пилмәнне юк. Димәк, Илнур, хәзер шундый мөмкинлек булачак. Ашы устасы Резидә Хөсәенова бүген ялқау пилмәне пешерергә өйрәтер. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән урысчалап әйтим әле, ленивые вареники, ялкаулар варениги пешерәбез. Аның өчен безгә иремчек кирәк булыр. Иремчекне инде мин миксер аша издем. Әгәр миксерегез булмаса, сит аша чыгара аласыз. Он, каймак, атланмай, 2 йомырканың сарысы һәм 1 тулы йомырка. Яшел суган һәм тоз кирәк була. Суны инде мин менә кабызып куйдым, суым кайнап утыра. Менә әле мондый вареникны пешергәнегез юктыр. Подачага инде табынга бирер өчен без инде каймак әзерләп куйдык. Кемдер инде сыйыр майы белән бирә ала. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне башлыйбыз. Менә иремчекне әзер дип әйттем инде мин. Без анда хәзер вак кына иттереп яшел суган да турап куябыз. Бездә аны авылда казан иремчеге диләр. Менә шул казан иремчеген пешергәндә яшел суган кушасыз микән сез? Юк микән? Менә әз генә мин әле кушып җибәрәм. Һәм инде вареникны ясаган вакытта, ашаган вакытта мин аннан тоз тәмәтеп торганын яратам. Һәм мин монда атлан майда салам. Ул примерно 1 аш кашыгы. Һәм без аны әйбәтләп шулай былгатабыз. Тоз инде әлбәттә сибәбез. Һәм әкренләп кенә без моңа он истибез. Менә он салып, әкрен генә былгатабыз. Хәзер он салабыз. Менә шулай озынчалап. Менә хөрмәтле тамашачылар, ничек иттереп җиңел генә җәеп җибәрәбез кул белән. Һәм инде пычак белән озынчалап кисәбез. Безнең менә суыбыз кайнап утыра. Менә мондый озынлыкта кисик әле без аны. Менә инде безнең суыбыз кайнап утыра. Хәзер әкренләп без аларны суга салабыз. Ай, субханалла, менә бит безнең пешеп чыкты бит ялкаулар варениги. Менә хөрмәтле тамашачыларым, ялкауларча варенигыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Мәгълүм булганча, Ульяновск өлкәсенең татарлар күпләп яши торган көньяк көнчыгышында мул сулы зур Ширмешән елгасы ага. Аның ярлары буйлап байтак кына татар авыллары да урнашкан.
Шуларның берсе яңа Малыккылы районындагы Иске Исәнтимир авылы. Қошандыр 100дән артық йорты булган Исәнтимирдә бүген берничә генә йортта яшиләр. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин 15нче гасырда нигез салынган бу борынгы авылда булып, бүген анда яшәүчеләр аларның тормыш көнкүреше белән танышып кайтты. Biz kelgende avul kartları hem jayın konakka kaytuşlar meşitten ile namazına çıkıp geleydi. Elle meşitte kirekmegen söz açıkılmasın deyip mi, elle şitten kelgen kişilerini görüp mi, olar namazdan sında toralaşarga aşıkmadı. İl dünya yavalıkları torunda sileşip avulun uzganı bugünkisi hakkında da gapleşip aldılar. Ha, to Moskva'da eri, to Sibir'de eri, to Tegin'de eri, to Munda eri. Yaşlar var da işte şunda. Klub tezedik, sadik tezedik. FAP yanına koyduk, yanına poşta. Praktiski bir yaşlar kalmıyor bari. Tireyündeki başka avullar bilen şağıştırganda Iske Isäntimir eleni zor bulmagan. Şulayda avulda iki mahalle bolgan. Şunsı iktibarga layık avulda Sovet hakimiyeti yıllarında da cuma namazları okılgan. Elek meşit bolgan orununu da avul halka izgi orun deyip, ul şakta kıyma bilen urap koyalar. 1989 yılını burungu meşit oruna yavansın düzeyler. Bunun narakları, ağaçları, eliki babaylarımız meşit vakitinde oturtup kaldırgan ağaçlar. Şunda şu bizim avrularımızda indi avlumuz bilen yılışıp 89 yılını şu meşitini tırgızıp şu 89 yıldan beri meşitimiz işlep var. Nindigine zamanlar bolsa da avulun burungu meşitindeki mihrap bizimkilerge kışakla saklanıp kalgan. Mihrabımız Habib olaylardan kalgan. Şu ziratta saklangan, nide sarayda saklangan mihrab indi. Şundan da bütün meşit izi geçti 90 yıllarına. Mında alıp kaçıp koydular ama şundan beri tarayındı bu. Яңа Малыкка районында Исәнтимир сүзе кергән ике татар авылы бар. Берсе Орта Исәнтимир, икенчесе бүген без йөри торган Иске Исәнтимир авылы. Аларның исеменә кагылышлы берничә версия сакланган. Патша салымнарыннан качып, салымнар сала алмаган менә шушылай татар кешеләре бер ике гаиләдән татар кешеләре шушы елга буйлап килгәннәр дә, янәсе аннарсың анда бүтән милләт кешесе дә булган күрәсең, шушында бер тимир кадап калдырган ди, ул татар кешесе тимир кадаган ди. Менә шушында килеп урнашсак безне беркем дә күрә алмас иде. Менә шушында яшәр идек, тыныч кына яшәр идек дип тимир кадап калдырган да, аннары шушыннан соң тагын гаиләсе белән килеп шушы тимирен эзләп, менә шушы тимирен әйткән ди. Исән бул тимирем, таптым бит дип кинәнгән ди. Менә ул икенче версиясе үзебезнең авылның атамасының чыганагы инде. Әйткәнемчә, авыл табигатьнең гаҗәеп тә матур урынына урнашкан. Авыл янәшәсендәгенә агучы чиста һәм мол сулы Ширмешән елгасы гына нитра. Элгәре без яшәрәк чакта монда кырманнар бик күп тоталар иде. Аннары соң чуртаннар, ниләр, җәеннәр бик күп иде. Бик күп иде балыклар. Хәзер әзәйде. Чиста, аның төбе ком, кварцевый песок. Кварцевый песок өчен ул бөтен пычракны үзенә җыеп ала. Шушының өчен аның безнең Ульян областында Ульян өлкәсендә иң дә чиста елга санала. Шушы авылда туып үскән, лайыклы ялдагы укытучы Зәрия апа авыл тарихы, оннан чыккан танылган шәхесләр турында заклап сөйли ала. Гомумән, Зәрия апа авылның бүгенге көнне аз гына булса да яңарыш кертү өчен моннан берничә ел элек лайыклы ялдагы авыл апаларын җыеп, Ак әбиләр дигән фольклор ансамблен оештыра. Рәмис, монда күңелебез белән ял итәбез. Беренчедән, икенчедән менә инде ирәге мәшәкатьләрдән аерылып, бушанып, монда килеп без күңелебез ял итеп китә. İkinciden onları biz biteli gastrollarga da yerimiz. Bir koyunda kalganımız yok. Исәнтимир элегелектән үзенең үзешчән сәнгать осталары белән дан тоткан. Авылда матур тавышлы җырчылар, оста гармунчылар да байтак булган. Шуларның берсе 70 яшьлек Сәгыйть абый Кәлимулов. Укытучы биргә рәтә күмәк бир. Гармунчы юк, тавышым бетте бит инде, тегеләйенде булай ди. Каттым да әнидән Наривай алдым да судан уйнарга тынды баштамай шулай ул. Yanlara ete oğlum diye kiratlı garman alı geldi anarda rendi. Melekesen baro alıp kattık da poyuzda katkandık. Uşak melekeske salondan poyuz bile yerik. Katkandık, oynap kattım rendim. Исәнтимир элегелектән кул осталары белән дә дан тоткан. Алар бүген дә баралы. Фәрхәт узган елны үз хуҗалыгындагы материаллардан трактор ясап куйган. Ат бетте. Бакчаны себергә ат юк.
Sukalarga тоже at yük kubren tartıp ayaklar atkazaydı. Aytırvanları bana internetten gördüm de ясарга решил. Узган гасыр азагында авылда берничә йөз балага исәпләнгән 2 катлы мәктәп тә салып куялар. Ләкин ни кызганыч, заманалар үзгәреп, колхозлар беткәч, авылда яшьләр саны еллап түгел, айлап кими башлый. Бүген балалар күрше авылга йөреп укый. Мәктәп ашханәсендә бер эшмәкәр пекарня ачып җибәргән. Күрше бүлмәдә китапханә эшләп тора. Китапханәче Зөлфия Сәфәргалиева шунда ук музейда оештырып куйган. Экспонатларны авыл халкы белән бергәләп җыйган. Быел моны китерделәр, кул тигермәне, куашна китерделәр. Авылыбызның китапханәсенә мен музейга сепаратны китердем, мин үзем идән китердем. Шушы авылда туып үскән Наил хәзрәт бүген өлкәнең Ульяновск районында мөхтәсиб булып эшли. Ишевка бистәсе мәчете имам вазифаларында башкара. Бүген ул авылдашларын җыеп, аралашыр һәм әби-бабайлар рухына дуа кылыр өчен аш мәҗлесе уздыра. Бу көнне өстәл янына авылда яшәүче әби-бабайлар гына түгел, чит җирләрдә гомер итүче бик күп авылдашлар да чакырылы иде. Тапшыруның беренче кунагын сәламлибез. Ул Казан Кирмәне музей тыюлыгы хезмәткәре Әлфия Мөшәррәпова булыр. Әлфия ханым, саумысыз? Хәерле көн, исәнмесез? Сездә нинди яңалыклар бар? Аллага шөкер, яңалыкларыбыз күп, төрле үткәрелә торган чаралар да бик күп. Менә бүгенге көндә Казаныбызда музыка, джаз яраткан кунакларыбыз, казанлыларыбыз өчен зур бәйрәм, зур вакыйга. 13 июльдән алып 17 августка кадәр безнең Казан Кремлендә джаз с Ольгой Скепнер дигән фестиваль үткәрелә. Ул инде 2007 елдан алып ел сайын үткәрелә торган джаз в усадьбе Сандецкого дигән фестивальнең форматы киңәйтелә һәм 17 елдан бирле инде ул шәһәребезнең иң матур, иң танылган мәйданчыгына Казан Кремленә күчә. Быелдан алып бу фестиваль Казан Кремленең гавами урыннары бинасының ишек алдында үткәрелә. Исегезгә төшерәм, 2022 елда менә яңа ел алдыннан менә шушы ишек алды яңа ел ярминкәсе белән ачыла. Һәм хәзерге көндә ул үзенең җәйге сезонын кунакларга тәкъдим итә. Бу фестивальдә катнашучылар бик танылган Доминикана чыгышлы җырчы, бик талантлы җырчы Фантини. Ул инде үз вакытында Беренче каналның Голос телешоуында да катнашкан. Шулай ук Олег Акуратов, Дмитрий Илугдин, Андрей Руденко һәм Иван Ламидзе исемле джаз дөньясында бик танылган шәхесләр катнашачак. Ел сайын 6000-7000 меңләп кеше шушы фестивальнең тамашачысы була. Санкт-Петербургта үткәрелә торган халык артисты, Россиянең халык артисты Игорь Бутман җитәкчелегендә үткән джаз фестивалендә дә шушы Ольга Скепнер фестивале ел сайын уңышлы урынга лаек була. Әгәр дә менә фестивальнең программасына килсәк, ул менә шушы программа кысаларында 6 концерт булачак һәм алар 6 атна сайын һәр пәнҗешәмбе көнне кичке сәгать 7дә башлана. Калабызда гадәттәгечә төрле юнәлештә булган чаралар уза. Менә сездә джаз фестивале да уза. Казаныбыз халкы, кунаклары джазга нинди мөнәсәбәтле? Джазны яраталармы, киләләрме, тыңлыйлармы? Менә шушы үткәрелгән 2 концерт нәтиҗәсендә үзебездә йөрибез, бит инде карыйбыз, кунаклар белән аралашабыз. Бик канәгать. Концертка бик уңайлы карыйлар, яратып киләләр. Хәтта көн дәвамында шалтыратып билетларны ничек сатып алырга мөмкин, балалар белән килергә мөмкинме, һәм нинди программалар планлаштыра дип сораулар бирәләр. Шунысын әйтеп китәсем килә, билетларны Кассир.ру сайтында сатып алырга мөмкин. Бөтен тулы мәгълүмат jazzkazan.ru фестиваленең рәсми сайтында да урнаштырылган. Һәм менә быелгы форматы аның бүтәннәрдән бәлки аерыладыр, чөнки гами урыннар ишек алдында безнең бит инде төрле рестораннар да бар. Алар да үзләренең менә шушы җәйге террасаларында безнең кунакларга урын бирәләр. Шулай ук менә шушы фестиваль буйлап йөрүче керү билеты да сатыла. Ансы инде аерым. Менә бит нинди генә форматта юк сезнең фестивальгә бару форматлары. Тизрәк барып инде шунда утырып ял итеп шушы матур музыка белән ләззәтләнәсе килеп китте. Әлфия ханым, сезгә тулы җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтеп, сау булашабыз.
сау булыгыз. Бездә кунакта Казан Кирмәне музей тыюлыгы хезмәткәре Әлфия Мөшәррәпова иде. Тапшыруны дәвам итәбез. Алга таба сүзебез махсус хәрби операция зонасындагы ир-атларга багышлана. Тапшыруыбызда Россия геройлары, гомерләре бәрабәрәне җиңүне якынайтучы Татарстан егетләре хакында сөйлибез. Алар турындагы хәтер халык йөрәгендә мәңге сакланыр. Антон Игоревич Старостин, хәрби дәрәҗәсе өлкән лейтенант, вазифасы танк ротасы командиры. 2022 елның мартында Антон Старостин җитәкчелегендәге танк экипажы Днепр елгасындагы кичүне кулга төшерә. Старостин Украинаның төп хәрби көчләрен тармар итеп, дошманның 8 хәрби пехота машинасын, 20-гә якын солдатын юкка чыгарып, Төньяк Кырым каналының дамбасын кулда тота. Шуның нәтиҗәсендә дошманга алга ыргылырга ирек бирми. Россия хәрби көчләренә тактик яктан отышлы позиция булдыруга ярдәм итә. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин фәрманы белән Антон Старостинга Россия герое исеме бирелә. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Халкыбызның йолаларын, гырыф гадәтләрен өйрәнү, бергәләп татар әдәбиятын классикларын уку максаты белән оешкан Алла-гый көрәш проекты Сәләт яшьләр иҗтимагый фонды белән бергәләп хезмәттәшлек итү хакында килеште. Бу хакта Алла-гый көрәш проекты җитәкчесе Сәрия Закирова белән әңгәмә корырбыз. Сәрия Закирова бездә бүген кунакта. Сәрия ханым, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Сәрия ханым, бу җәйдә нинди яңалыкларыгыз бар, сөйләп узыгыз. Иң зур яңалыгыбыз февраль айында мәктәп укучылары арасында узган финал ярышларында җиңүче командаларга Сәләт юллама бирде һәм безнең укучыларыбыз регионнан бер команда һәм инде Татарстаннан бер команда Сәләттә ял итте. Зур шатлык. Әлбәттә. Бу инде димәк иң көчле укучылар, иң әзерлекле балалар дигән сүз бит инде. Ничә яшьтәге балалар иде ул? Алар мәктәп укучылары. Без финалда февраль айында Муса Җәлилнең иҗатын, җәлилчеләрне өйрәндек бергәләшеп. Һәр команда көчле иде, финалга чыгучылар иң көчле командалар иде. Әмма безнең инде юллама 2 командага гына бирелде. Алар җәлилчеләрне хронологик тәртиптә санап үтеп, шул кадәр һәр бер шигырен, һәр бер иҗатын өйрәнгәннәр иде. Һәм инде менә без бу җәйдә күптән түгел Билләргә барып, мин шул 2 команда белән аулак көрәш үткәреп кайттым. Анда укучылар, сәлкешләр безнең Габдулла Тукай иҗатын, аның гыйбрәтле бала чагын өйрәнделәр. Исемдә калганнардан үзекләр бирелде һәм ул кайсы гаиләдә күргән михнәтләре икәнен әйтеп бирделәр. Безнең аулак көрәш инде ул татар әдәбияты классикасын укуны төп максат итеп куйган иде һәм шул үзебезнең максатыбыздан тайпылмыйча алга барабыз. Амин, шулай булсын. Һәм бу җәйдә нинди тагын чаралар үтте сезнең? Күптән түгел генә Ага Базар фестивале кысаларында безнең финал ярышлары булды. Иҗади шәхесләр номинациясендә һәм анда җиңгән командаларны Санкт-Петербург каласына кунакка чакырдылар. Без анда аулак үткәрәчәкбез һәм инде Алла бирсә татарча экскурсиялар теплоходта татар халык җырларын җырлап узарбыз дип хыялланабыз. Менә шундый планнар безнең. Сәрия ханым, яңа уку елына планнарыгыз нинди? Без менә төрле номинациялар белән үткәрә башладык аулак ине. Башлаган идек 10 бала белән, үзебезнең балалар укыган 180нче гимназиядан һәм инде бөтен дөнья татар конгрессы белән Татарстанның фән һәм мәгариф министрлыгы хуплап алып, ул безнең инде студентлар арасында да, укучылар, иҗади шәхесләр арасында да уза башлады. Бүгенге көндә мин әзерләнәм, без әзерләнәбез команда белән. Кама тамагында Сәләттә узачак башлангыч укучылар 8 яшьлек балалар белән үткәреп карыйбыз аулак өй. Әле ул аның сценарийсы да башка, балаларга мөнәсәбәттә биремнәр дә башка. Һәм инде без менә
уйлап торабыз мәктәпләрдә, киләчәктә мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында да Аулак өйнең яңа номинациясын кече яшьтәге балалар белән уздырып, алар арасында да гореф-гадәтләрне өйрәнүне максат итәрбез. Чөнки командалар бер-берен безнең һәр як үзенең йоласын күрсәтә. Чынлап та бик яхшы булыр иде. Менә шу кадәр күп чаралар турында сөйлисез. Кемнәр ярдәм итә сезгә? Иң беренче чиратта министрлыклар, мәдәният министрлыгы турыдан-туры без алар белән эшлибез. Мәгариф министрлыгы ярдәме белән һәм инде бөтен дөнья татар конгрессы студентлар белән номинациясе белән эшли башлагач, студентлар лигасы кушылды безгә. Шулай ук Сәләт иҗат берләшмәсе кушылды. Татмедиа белән әлбәттә безнең һәрбер чарабызны, без үткәргән чараны халыкны кызыксындырырлык итеп, матур итеп күрсәтә беләләр. Һәм инде без менә Мәйдан журналында күптән түгел чыкты, Аулак өйдә иҗат ителгән шигырьләр дип, алар инде язучылар берлегендә булмаган, Мәскәүдән, Чувашиядән безнең иҗади шәхесләребез үзләренең шигырьләрен тәкъдим иттеләр. Татарстанның төрле районнарыннан да безнең шагыйрәләребез үзләрен күрсәтә алу мөмкинлеге бирелде. Менә бу гыйлем көрәшенә сорауларны, биремнәрне кем әзерли? Үзегез утырасызмы менә? Төннәр буе китапларны тезеп, изләнеп, ничегрәк барашы процесс? Башланганда шулай китапларда һәрбер мәктәпнең үзенең уку программасы һәм инде татар телле балалар бар. Бар татар телен авыррак белгән балалар 3 төрле программа белән 3 юнәлештә укытыла. Мәгариф өлкәсендә һәм һәр мәктәпкә шул мәктәпнең программасы белән, шул мәктәпнең дәреслекләре белән эшлим һәм укытучылар да ярдәм итәләр, тәкъдим итәләр үзләренең мәктәп программасын. Шулай итеп эшлибез. Үзем инде мин белемем буенча журналист та, филолог та, лексикология, лексикография бүлегендә дә укыдым. Шуңа минем өчен бирем әзерләү бер нинди авырлык тудырмый. Һәм татар әдәбиятын бик яратам. Мин бик күп классик әдипләребезне яттан беләм рәхәтләнеп, төнлә уятып сорасалар да һәрбер шагыйрь. Сәрия ханым, менә балаларның гыйлемнәрен ничек дип бәяләр идегез? Кайсы яктан белемнәре сай, нәрсә җитеп бетми? Балалар бик тырышалар. Шул кадәр җаваплы ул балалар. Алар бик борчылалар да, тырышалар да. Менә Габдулла Тукайның исемдә калганнардан өзекләрне Чувашиядә 60 бала катнашты безнең. Төрле төбәкләргә чыктык без инде. Республика күләм дәрәҗәдән төбәк арага үстек һәм Мордовиягә бардык. Балалар үзенчәлекле һәрбер төбәктә, әйеме, кайберсендә менә иҗади балалар күп. Кайберсендә фәнгә бик бирелгән, төрле олимпиадаларда җиңү яулаган һәм алар өчен инде әмма минем бер теләгем бар, ул Алагыйләрдә командада 10 гына бала булгач, мәктәпнең олимпиадада йөреп җиңү яулаганнарын гына түгел, теләге булган һәр кемне чакырсалар, һәр мәктәпкә барып без рәхәтләнеп уздыра алабыз. Теләге булган һәр баланы да чакырып катнаштырасыбыз килә. Менә әңгәмәбезне йомгаклап сезгә шушындый соңгы сораубыз. Бүгенге балаларны, бүгенге заман балаларын тәрбияләүдә, үстерүдә нинди кыенлыклар бар? Әйтәләр бит, телефон заманы, китап укымыйлар дип, әйеме? Чынлап та ул бик авырлык белән бирелә. Беренче эшли башлаган беренче елымда аларга китап укыту кирәк, мөһим икәнен аңлату әзрәк кенә кыенлыклар тудырды. Әмма ләкин балалар гына дип әйтмәс идем. Өлкән буында менә китап укуга караганда интернетта кайда кем нәрсә эшләгән карап утыра. Мин үзем китапханәчеләр янына кайтып бер районда яңа ел кичәсендә Кыш бабай кар йомарламы атты. Шул йомарламда чыккан сорауны бирделәр һәм ул сорауга җавап кирәк иде.
Соңғы тапқыр нинди китап укыдыгыз дегенге интернетта әллә кайсыдыр сайтта ул авторын да белми, уланың эштәлеген дә төгәл белми, көндәлек менә ниндидер бер әйбер эштәнлек әйберләр укулары белән мавыгалар интернет белән әйме өлкән буында бу балалар диләр, балалар телефонга күчкән диләр. Әмма өлкән буыннарында интернеттан айырып алып китап укыту җиңел дип әйтмәс идем. Китап уку ул бит кешенең аңында үстерә һәм шушы урында Илнурдан да сорыйсы килә, сездән дә сорыйсы килә. Соңгы укыган китабыгыз нинди дип? Мин калыма хикәяләрен укыдым. Тетрәнеп, әлдә шул калыма хикәяләре белән Ибраһим Сәләховның калыма хикәяләрен. Илнур? Сен мине шундый уңайсыз хәлгә куймакчы буласың. Алай да мин бу хәлдән чыгам. Соңгы укыган китабым мине плинтус астында күмеп куйыгыз дип атала. Беләм, укыган бар ай. Минем иң яраткан китапларның берсе булды. Авторын да әйтсәң? Авторы Павел Санаев бугай. Әйе. Бик зур рәхмәт. Сәрия ханым, сезнең белән инде әңгәмә шул кадәр кызыклы бара, өзеләсе дә килми, ләкин инде саубулашырга мәҗбүрбез. Бездә кунакта Аулагы көрәш проектының җитәкчесе Сәрия Закирова булды. Сезнең белән саубулашабыз. Татар галимнәре фикеренчә, татарларга хас 70-тән артык музыка уен коралы барлыгы билгеле. Алар арасында таш сыбызгы, сорнай, Курай кебек тынлы уен кораллары бар. Бүген моң сандыгы сәхифәсендә сыбызгыга тукталырбыз. Руслан Габитов безне аның төрләре белән таныштырыр. Әлбәттә, сыбызгыны да ишетербез дип уйлыйм. Руслан, рәхим итсез сиңа. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Хәерле сәгатьтә халык иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучылар. Без традицион музыка уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Бүген кызыклы шаян музыка уен коралы күрсәтим башта. Менә күрәсез. Бер башыннан тартабыз һәм кертәбез. Ничек атала уен коралы? Бу кечкенә тромбонга охшатып ясалган балалар сыбызгысы. Аны тромбончик дип атарга була. Ни өчен тромбонга охшатып ясалган? Чөнки моның принцибы тромбон принцибы. Эчендә аның бар поршень, бүке бар. Шушы бүкене без тартып чыгарабыз һәм кертәбез. Шулай итеп без тавышның югарылыгын үзгәртәбез. Тавыш чыксын өчен без икенче башына өрәбез. Монсы инде сыбызгы принцибы. Шуңа күрә бу сыбызгы тромбон принцибы белән. Менә күрәсез, бу кечкенә тромбончик бар, аларын төрлеләре. Мәсәлән, менә монсы инде зуррак тромбончик, тагы да зурраклары булырга мөмкин. Ясау материалларына килгәндә, бу тромбончиклар ясалган металлдан, ясарга мөмкин төрле агачтан, полимер материалдан, кайбер музыкантларда мин күргән бар, хәтта шприцтан ясалган тромбончикларны. Тамашачылар уйларга мөмкин, нәрсә инде бу уен коралында уйнауы бик җиңел, авыр түгел, аннан соң әллә ни матур да түгел дип уйларга мөмкин. Сез ашыкмагыз, дуслар. Барсы да музыкантлардан тора. Көй күңелнең моңы дип әйтә халык акылы. Моның өчен махсус мин дусларымны чакырдым. Алар профессиональ музыкантлар Илнар Сафин һәм Илмир Ямалов. Тыңлап карыйк әле, тромбончикта ничек итеп моңлы итеп уйнарга була.
Халык әйтсә, хак әйтә. Асыл кеше алтын дип үлмәс, халкым дип үләр. Бу юлларны безнең милләттәшләребез һәр вакытта истә тотсыннар иде. Киләсе очрашуларга кадәр. Көнгә бер алма ашау организмның С витаминына булган ихтыяҗының 4тән 1 өлешен бирергә сәләтле икән. Алмада B1, B2 витаминнары да күп. Алар арыганлыкны, күңел төшенкелегенең җиңәргә, йокысызлык белән көрәшергә ярдәм итә. Алманың башка файдалы үзлекләре турында алдагы видеоязмадан белербез. Кешенең сәламәтлеге дөрес тукланудан тора. Бакчада пешкән алма аеруча файдалы. Аның хуш исе һәм тәме турында әйтеп тә торасы юк. Башыгыз авырта башласа, алма ашап куегыз. Көнгә бер алма ашау тәннең С витаминына булган ихтыяҗының 4тән 1 өлешен бетерергә сәләтле. Бу витамин шулай ук тирегә җирчыклар чыгудан һәм иртә картаюдан саклый. Алмада B2 витамины да бар. Әлеге файдалы матдә организмда җитәрлек күләмдә булса, биткә бетчәләр чыкмас, чәчләр кабыкланмас, иреннәр ярылмас. Алмадагы B1 витамины оруны, күңел төшенкелеген җиңәргә, йокысызлык белән көрәшергә ярдәм итә. Алманың ялкынсынуга һәм микробларга каршы көрәшү үзлеге бар. Кан тамырларын ныгыта, холестерин дәрәҗәсен киметә һәм тимер күләмен күтәрә. Кан басымын җайлый, аш кайнату, матдәләр алмашын яхшырта, тәнне чистарта. Каты алманы әкренләп кенә чәйнәп ашау уртларга массаж ясый. Тешләрне чистарта, авыз эчендәге микробларны үтерә. Алмада тешләр бозылуга юл куймаучы табигый кислоталар тупланган. Алмадан күп төрле десертлар ясап була. Безгә 4 алма кирәк булыр. Аларны чистартабыз һәм турыйбыз. Табага 50 грамм ак май һәм 100 грамм шикәр кымын салып эретәбез. Туралган алманы истибез. 1 чәй кашыгы лимон кабыгы кирәк булыр. Булгатабыз һәм 10 минуттан соң 1 чәй кашыгы дарчин салабыз. Эшлек өчен 350 грамм иремчек алабыз. 1 чәй кашыгы уган лимон кабыгы, 50 грамм шикәр һәм 1 йомырка. Барсын бергә булгатабыз. Лаваш алабыз. Әлеге эшлекне кашык белән салып чыгабыз. Төрәбез һәм кисәбез. Өретелгән ак май белән майлыйбыз. 180 градус кызулыктагы мичкә тыгабыз. 20-25 минут пешерәбез. Менә шундый бик тәмле десерт барлыкка килде. Татарстан Яңа гасыр каналы тәүлек буе һәм 2 телдә эшләүче телеканал. Тапшырулар татар халкының язмышы, гореф-гадәтләре, йолаларын чагылдыра. Быел Татарстан Яңа гасыр телеканалы үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп үтә. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калды? Алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик. Татарстан Яңа гасыр каналы 20 ел эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2003 елның 27 июлендә Татарстанның 4 татарины җыелма командасы КВН Халыкара музыка фестивалендә гран-при иясе булды. 2009 елда Казанда Сергей Безруковның тулы метражлы фильмы төшерелде. Аның беренчел исеме «Самая реальная сказка» дип атала иде. Тагын 3 елдан башкалабызда дөньяның иң шәрәфле World Press фото ярышының күргәзмәсе ачылды. Питрәштә ел сайын Скорлупина дип аталган йомырка фестивале уза. Бу ризыкка монда ни өчен игътибар шундый зур икән? Җавабын хәзер белербез. Бездә кунакта Питрәш районының Чыт авылы мәдәният йорты директоры Миңнур Шәмсетдинов. Миңнур, исәнмесез? Хәерле итәләр, исәнмесез? Миңнур, сөйләп җибәрегез безгә бу фестиваль, бу бәйрәм турында, нәрсә турында ул? Бу бәйрәм бездә инде 16 елдан бирле үткәрелә.
Бу бәйрәм башланган елны 5000 тирәсе халык килгән булса, үткән елны 10 000-га якын халык җыелды. Россия күләмендә үткәрелә торган бәйрәм, бик зур бәйрәм. Бәйрәмнең үзенчәлеге, дип әйтик, төп өлеше йомыркага бәйле, йомырка кабыгына, чөнки безнең Питрәч районы кошчылык белән танылган бит фабрикасы белән, аннары үзенчәлекле бәйрәм буларак та нәкъ шул исем белән бәйләп үткәрә башладылар дип әйтик. Бу ел бу бәйрәм беренче елларны аграр яшьләр оешмасы, аграр өлкәдә эшли торган яшьләргә өчен генә үткәрелгән булса, инде хәзер ул гаилә бәйрәме булар һәм яшьләр һәр катнашасы килгән кеше ирекле катнаша торган бәйрәмгә әйләнде, әверелде дип әйтик. Быел бәйрәмнең төп юнәлеше ул милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган. Бу мине мәдәният кешесе буларак та бик сөендерә. Айрым бәйрәм генә аңа багышламаса да, нәкъ менә башка бәйрәмдә шул юнәлештә киткәч, ул бик күңелле һәм җырманга бай була дип көтәбез без аны. Аннары шулай әйтеп китәргә кирәк, милли мәдәният һәм гореф-гадәтләргә дә төп өлеш бирелгәч, юнәлеш быел һәр Татарстанда яшәүче, гомумән һәр милләт халкының иң танылган җырларыннан гына торган концерт программалары була. Моның өчен махсус Грузиядан ансамбль чакырылды. Ул нәкъ менә һәр милләтнең иң танылган, иң популяр җырларыннан торган концерт программасы әзерләй. Бик зур өлешне халык җырларына, этник җырларга һәм әлбәттә эстрада җырларына да игътибар булачак. Бу бәйрәм инде шундый сабан туй формасында узадыр. Һәм менә Татарстан халкы һәм безнең республикабызга килгән кунаклар Питрәч районына быел ник барырга тиеш? Бу бәйрәмнең быелгы үзенчәлеге, менә ничек иттереп чакырып каласыз кунакларны быел? Бәйрәмнең үзенчәлеге башка елны уенның төрләре дәген шул йомыркага бәйле булса, йомырканың төрле агачтан, кагаздан ясалган төрле зурлыктагы күләмдә йомырканы тәгәрәтеп уйнау, бер-береңә күчерү, ыргыту булса, быел көчлеләрне сынай торган ярышлар була. Анда 120-120дән артык авырлыкта булган снарядлар күтәрү, төшерү, көчлеләрне билгеләү. Татарстанның иң көчле командасын билгеләү була, чөнки монда Татарстанның төрле районнарыннан килгән командалар катнаша. Аннары иң көчле уен дип саналайны бул оештыручылар ягынан караганда тракторны тарту. Менә тракторны вакытка кем күпме аралыкта тартып барала. Бу бигрәк тә бит уйлап карасаң, авыл яшьләренә, авыл кешеләренә хас уен төрләре дип әйтергә була, аграрный булгач, бу тагы да бер кат сөендерә мине, чөнки ул Питрәч районы авыл хуҗалыгы районы. Менә шундый көчле уеннар булачак. Аннары катнашасы килгән һәр кемдә катнаша ала. Сәгать 10-да башланып китә безнең балалар мәйданчыгы. Онда инде төп ачылыш булачак. Бәйрәмнең ачылышында безнең легенда күрсәтелә инде. Бу бәйрәмнең легендасы дип әйтик. Кайчандыр бөтен халыклар да бер дус, бер бөтен булып яшәгәннәр. Тора-бара ниндидер кайгылар килеп чыгу аркасында имеш аларда таралганнар төрленигә. Менә хәзер аларны ничек берләштерү һәм аларны берләштерү, дус тату итеп яшәүнең сире нәрсәдә икәнне ачу менә шушы бәйрәмдә булачак. Аны килгәч үзегез күрә аласыз, аны әйтеп бетермим. Сире шунда булачак. Миннур, үзегез турында да бераз сөйләп узыгыз. Менә сезнең Шыты авылында тагын нинди бәйрәмнәр, тагын нинди мәҗлесләр уза? Biz bəyramlarga tege toxtab durmayız. Sabantoy bitdi, менә шушы бәйрәмне көтеп алдык бит инде. Моннан соң менә безнең авылда икенче тапкыр пандемия вакытында токталып торган, бик зурлап була инде бу авыл көн үткәрелә. Чөнки безнең авыл тагы да үстереп җибәргән район башлыгы зур өлеш кертте. Альберт Ахмеджанович, Илхамин Ханович, чөнки безнең авылда 17нче гасырда яшәгән, язган, иҗат иткән суфи шагыйрь Мәүлә Кылый исемен мәңгеләштерү өстендә бик зур эшләр барабыз. Бүгенге көндә Шыт авылында парк эшләү, аның төп нигез эшләнде, районда парк эшләнеп килә. Авылыбызның мәчетенә Мәүлә Кылый исемен бирдек. Авыл кергәндә такталар яздырып куйдык. Авыл исеме белән 17нче гасырда биредә Мәүлә Кылый туган дигән һәм шуңа багышланган күп эшләр эшләнгән тора. Менә авыл көнендә шуңа бәйләп
үткәргә җыенабыз. Бик зур күренә. Безнең моның авылдашыбыз танылган көрәшче Тимербаев Вахи Баревич иганәчлек итеп быел бөтен финанс ягын үз өстенә алды. Көрәш була, көрәшкә беренче урынга квадроцикл куябыз. Телевизорлар куела икенче урыннарга. Шулай көч уеннары, гер алу уеннары була, аларга акчалата зур бүләкләр каралган. Һәм әлбәттә инде милли мәдәният елларына карап түгел, авыл көне Сабантуй ул безнең милли бәйрәм, анда иң беренче чиратта милли уеннар була һәм аннан тыш кызык уеннар, шулай ук зур бүләкләр калган. Аннары онлайн уен үткәрәм. Монда инде махсус Питер Шалга шыты яши дигән ни астында, хэштег астында, ул конкурсны әйтмим. Шулай ук зур бүләк каралган бу уенга дагы. Авыл яши, авыл үсә. Мин моны тагы бер тапкыр шуның белән китереп әйтәм. Теге бик үк матур яңгырамаса да, бүгенге көндә икегә бүленгән авылның көтүе бар. Көтү тоткан, мал тоткан авыл бар икән, димәк ул төпле халык. Каянда килеп урнашкан дача кешесе түгел. Бу тирә-якта көтүләр бетте дип әйтергә була. Юк, авыллар бар. Безнең авыл шуның белән тора. Халыгы булышып тора. Ул анда яшәгән кеше генә халык авыл өчен яши дигән түгел. Кешенең күңелендә, йөрәгендә була икән, авыл дип яшәтергән кеше. Читкә китсә дә ул үзенең өлешен кертә ала авылга. Аннары өстәп шуны әйтәсе килә бәйрәмдә. Быел мастер-класслар күрсәтелә килгән кешеләргә. Төрле милләт вәкилләренең киемнәре, аларның аш-сулары, бигрәк тә онытылып барган кул эшләре, төрле нидән ясалган, аларны тотып карау, куллану, сатып алу, шулай ук шунда эшләп карау мөмкинчелеге дә бар. Питрәш районы үзе күрсәтә безнең шуның белән тоткан танылган шүлмәк ясау һөнәрчелеге белән шунда ясап караваны, шулай ук үзенә сатып алу мөмкинчелеге бар һәм тимерчелек белән. Тимерчелек тоже безнең шулай ук безнең районда бик популяр. Чөнки минем әтием үзе дә менә 70 яшьтә, бүгенге көндә 71 тула, тимерче булып эшли. Быел шушы Скарлупина фестивале 7-нче тапкыр үткәрелә дидегез. Зур масштаблы, матур үтсен бәйрәмегез. Шундый теләктә инде без сезнең белән саулашабыз. Бик зур рәхмәт көтәбез. Һава торышы да безне шул көннәрдә сөендерер дип көтеп торабыз. Чөнки карау буенча барыгызны да көтәбез. Килегез. Әлбәттә, очрашырбыз, сезгә бик зур рәхмәт. Кунагыбыз Питрәш районының Чыта авылы мәдәният йорты директоры Миңнур Шамсидинов белән саулашып. Ялкау кешене күргән бар, ә менә ялкау пилмәнне юк. Димәк, Илнур, хәзер шундый мөмкинлек булачак. Ашсу устасы Резида Хусейнова бүген ялкау пилмәне пешерергә өйрәтер. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән урысчалап әйтим әле, ленивые вареники, ялкаулар варениги пешерәбез. Аның өчен безгә иремчек кирәк булыр. Иремчекне инде мин миксер аша издем. Әгәр миксерегез булмаса, сит аша чыгара аласыз. Он, каймак, атланмай, 2 йомырканың сарысы һәм 1 тулы йомырка. Яшел суган һәм тоз кирәк була. Суны инде мин менә кабызып куйдым, суым кайнап утыра. Менә әле мондый вареникны пешергәнегез юктыр. Подачага инде табынга бирер өчен без инде каймак әзерләп куйдык. Кемдер инде сыйыр майы белән бирә ала. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне башлыйбыз. Менә иремчекне әзер дип әйттем инде мин. Без анда хәзер вак кына иттереп яшел суган да турап куябыз. Бездә аны авылда казан иремчеге диләр. Менә шул казан иремчеген пешергәндә яшел суган кушасыз микән сез? Юк микән? Менә әз генә мин әле кушып җибәрәм. Һәм инде вареникны ясаган вакытта, ашаган вакытта мин аннан тоз тәмәтеп торганын яратам. Һәм мин монда атлан майда салам. Ул примерно 1 аш кашыгы. Һәм без аны әйбәтләп шулай былгатабыз. Тоз инде әлбәттә сибәбез. Һәм әкренләп кенә без моңа он истибез. Менә он салып, әкрен былгатабыз. Хәзер он салабыз. Менә шулай озыншалап. Менә хөрмәтле тамашачылар, ничек иттереп җиңел генә җәеп җибәрәбез кул белән.
Икән инде пычак белән ызыншалап кисәбез. Безнең менә суыбыз кайнап утыра. Менә мондай ызынлыкта кисик әле без аны. Менә инде безнең суыбыз кайнап утыра. Хәзер әкренләп без аларны суга салабыз. Ай, субханалла, менә бит безнең пешеп чыкты бит. Ялкаулар вареньеге. Менә хөрмәтле тамашачыларым, ялкауларча вареньегыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Нинди авыр көн булмасын, кич белән диңгез ярына килеп, кояш баюын күзәтсәң, яңадан туган кебек буласың. Диңгез янында тормасаң? Монысы инде бик катлаулы сорау, Әдилә. Бер сүз белән әйткәндә, диңгез иң яхшы антидепрессант. Һәм аның кайсы илдә, шәһәрдә булуы мөһим түгел. Кызык дөнья сәхифәсе алып баручысы Миләүшә Ризванова да шулай дип уйлый. Ул безне бүген Сочи шәһәренә чакыра. Син быел берәр җиргә ял итәргә бардыңмы? Ни эшләп әле тәнеңә кояш төсе кунмаган? Җәйнең уртасы бит инде. Кая барырга җыенасың дигән сорауларны еш ишетәсезме? Мин мәсәлән, әйе. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар? Җәйләрегез ямьле үтәме? Илнур Әдилә сезгә дә кайнар сәлам. Сүз уңаеннан статистикага күз салсак, татарстанлылар фикере буенча җәйге ялларны үткәрер өчен иң шәп урын ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, авыл икән. Әйе, бу фикер белән килешми булмас. Авылның саф һавасы, якын кешеләр, табигать, хәтта эшләү дә күңелләргә ям, тәнебезгә көч өсти. Шулай да бик күпләрдән чит ил, Кырым һәм Сочи дигән җавапларны еш ишетергә туры килә. Һәм бүгенге чыгарылышны нәкъ менә илебезнең көньяк башкаласы Сочига багышларбыз. Сочи 1838 елда нигезләнгән. Черкес теленнән тәрҗемә иткәндә, шәһәрнең исеме диңгез буенда дигәнне аңлата. Шәһәр таулар белән диңгез арасында урнашкан. Аның киңлеге 40 километрга якын. Сочи Кара диңгез ярлары буйлап 148 километрга сузылган. Ул Европаның иң озын шәһәре. Бөтен дөнья шәһәрләрен истә тотсак, Сочи озынлыгы буенча 2нче урында тора. Нибары 200 елдан элек мондагы климат һәм яшәү шартлары кешеләр өчен бик авыр, коточкыч хәлдә булган. Ул елларда әлеге шәһәрне сазлык, баткаклык урыны дип йөрткәннәр. Күз алдыгызга китерегез. Сочи сөргенлек урыны итеп саналган һәм бу якларга законны бозган, төрле җинаятләрдә гаепләнелгән кешеләрне җибәрә торган булганнар. 1838 елда әле Сочи Форт Александрия исемен йөртә. Хәзерге исемен ул 60 елдан соң гына алган. Сочи СССР чорында ук таныла башлаган, 2014 елда кышкы Олимпия уеннары үткәрелгәннән соң аның популярлыгы тагы да арта. Чөнки уеннар алдыннан Сочи бөтенләй үзгәрә. Аның инфраструктурасы, икътисад һәм халыкның көндәлек тормышына тәэмин итү шартлары күпкә әйбәтләнә. Экологик шартларны исәпкә алмасак, Сочи иң шәп урыннарның берсе дип санасак та була. Бүгенгә менә шулар кызык дөнья сәхифәсендә сезнең белән мин Миләүшә Ризванова булдым. Әдилә, Илнур, рәхим итегез. Манзара үз эшен кунакханә белән дәвам итә. Республиканың төп бәйрәменә әле бер ай вакыт бар. Әмма Болгар радиосы һәр җырчылар инде әзерләнә башлады. Радио тамашачыларны ел сайын 30 август көнне бәйрәм концерты белән сөендерә. Концертта катнашучы популяр яраткан җырчыларыбыз арасында җырчы гаилә Рамилә һәм Рамил Хайретдиновлар да бар. Бүген алар бездә кунакта. Хәерле иртә, исәнмесез? Сәлам. Хәерле ирләргә бик шатбыз. Җәйләрегез ничек уза, хөрмәтле кунаклар? Җәйләр бик күңел уза, Аллаһка шөкер, эшләп уза. Быел без җәйнең инде башынан ахырына хәтле шулай эшләп, хезмәттә үткәргә дип планлаштырдык. Төрле чараларда, сабан туйларда, бәйрәмнәрдә
Аллаға шүкір, андан соң инде Алла бирса, бүтін кіші эшләгәндә ял итәргә исәп. Күзгә таба, Алла бирса. Һәм менә Алда нинди иҗади планнарыгыз бар, шулар турында сөйләп узыгыз. Планнарыбыз бик күп, Аллаға шөкер, яңа җыр яздырдык, яңа клип төшердек. Инде ул клип Яңа гасыр каналында бара, Аллаға шөкер. Шулай әкренләп алга тырышырга 30 август концертына әзерләнергә инде Алла. Берәр җырны инде алдан сайлап куйдыгызмы, образларны уйладыгызмы? Гадәттә инде артистлар иң төп игътибар иткән әйберләр. Безнең образлар өчен Рамилә җаваплы, Аллаға шөкер. 30 август концертына инде киемнәр әзерләй башладык. Алла бирса, ансыр инде барысында күрерсез. Җыр дигәндә шул үзебезнең тексин дигән җырны җырларга, башкарырга планлаштырабыз Алла бирса. Рамиләгә дә сүз бирик әле. Сез ничек күз аллыйсыз бу чыгышны? Безнең белән инде ничә еллар дәврендә безнең стилист түгеш эшләп килә, һәм ул үзенең фикерен әйтә, менә шуны кигез, менә бу матур түгел, менә бу сезгә килешә дип безгә киңәш бирә, һәм аның киңәшен күзәтеп бик матур костюм сайладык. Быелгы матур концертка Алла теләсә Алла бирса, менә шул көнне 30 августта күрерсез Алла бирса. Һәм гаиләгездә нинди яңалыклар бар, балаларның каникуллары ничек уза дип сорыйсы килә? Безнең инде елдагыча балаларыбыз май ахырыннан башлап июнь актыгына хәтлек кенә быел минем әниләр дә буада булдылар, әти-әниләр дә, һәм июнь актыгында алып килдек Казанга. Алар инде бер ай буе, июль айы буе дини мәдрәсәгә йөриләр. Әле икенче атнага кайталар Алла бирса. Алла бирса. Без инде аларны иң башта 2 атнага дип җибәргән идек. Алар инде үзләре сорап, әти, әни без киләсе лагерьга да каласыбыз килә. Икенче сменага. Менә бит ничек озын айттык. Бик тә шатландык, бик тә сөендек. Бу безнең өчен бөтен башка теге шатлыклардан, сөенечләрдән дә иң зур шатлык дисәң дә була. Безнең чөнки бу арада андый шатлыклы хәбәрләребез бик күп. Аллаға шөкер, ансар инде әкренләп тиздән Алла бирса халыкка әйтербез дигәндәй җиткезербез. Әмәдә кемне иң зур шатлык менә безнең балаларыбыз үзләре теләп, үзләре шатып мәдрәсәгә йөрү, ул бик зур бәхет иде. Мәдрәсәдә дигәннән шуны ассызыклап әйтәсем килә. Ул лагерь булгач та 5 тапкыр ашап, көне буе урамда йөри дигән сүз түгел. Алар көне буенда Коръән укыйлар. 5 тапкыр намазларын укыйлар, төрле дополнительный намазларын укыйлар, һәм дәресләр үтәләр, динне өйрәнәләр. Барысында Аллаһ теләп кушканча эшлиләр, үзләре теләп, үзләренә иң мөһиме ашый, әле безгә кайтып, хәтта менә ял көннәренә кайтып килделәр алар, безгә кайтып әле өйрәтәләр. Әти менә дөресәмисез икән, әнигә менә алай әйтергә ярамый, әле тегеләй кирәк, булай кирәк дип безне өйрәтәләр. Бу зур шатлык инде безнең өчен иң зур шатлык. Субханалла, балалар һәм кызның исемнәре дә шундый матур икән. Салават һәм Әминә, менә аларны кем сайлады? Әминә тугачта, минем инде ирем мин кевә чыккан юк диндә иде. Шуңа күрә иң беренче итеп исемне ул сайлады. Безнең хөрмәтле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең әнисе Әминә булган. Шуңа күрә Әминәне аның хөрмәтенә куштык. Шуңа күрә дә аны аеруча тәрбияләргә тырышабыз инде, дөрес итеп, дини итеп. Чөнки ул исем аны ничек дип әйтергә, саклап торырга тиешә. Әлбәттә теге Әминә елый үкереп дигәч, шундый бер җырба бит, шигырба бит, безнең кызыбыз да бала чактан шулай елап үсте инде, Аллаһка шөкер. Әминәләр бөтенесе шундый дине алар. Әмма ләкин менә шулай без инде 2 юнәлештә алып барырга тырышабыз. Тәрбияне балаларны шулык милли юнәлештә һәм дини рәвештә, дини юлдан Аллаһка шөкер. Менә сезгә артистларга барак бер соңгы сораубыз булсын. Менә артистларның тормышы гомумән шундый маҗараларга, төрле историяларга бик бай була бит инде. Вакыйгаларга. Ул сериал сыман бу артист тормышы. Менә сез күп гастрольләрдә йөрисездер, күп районнарда, күп шәһәрләрдә. Менә шуларның иң истә калганнары кайсысы? Кая булганыгыз иң истә калган? Менә күптән түгел генә безнең 23 июль көнне безнең өйләнешкәнебезгә никах туйыбызга дип әйтик инде. 13 ел булды. 23 июль көнне, 30 июль көнне Алла бирса безнең туйыбызга 13 ел була инде, Аллаһка шөкер. Менә 23 июль көнне без бер чарада чыгыш ясагач, без аның турында онытканбыз да, никахыбыз икәнен. Бер абый инде Рамиләгә чәк белән китте. Менә сезнең бүген никах көнегез икән, без
интернеттен қарап барабыз сізді деп енді біз бек те шатландық. Мен де айттым, Аллаға шүкір, демек Рамиля менің сиңа шешек алып тұрасы жоқ, білек алып тұрасы жоқ, байтам, шының білән, сен білән расчет деп, нашай, деп қойдық, мен расчет теге. Шындай қалар болғалайын. Тәрі қалар болайын әлбәтті. Бұлай қазір теге искаларға ауыррақ. Әмәді ләкин қар вақытта қоя барасақ та біз енді өзіміздің тамашашы білән шырашып, сөйләшіп, әмәді қар вақыт әйтәләр біз енді бик көп шит төбәкләрдә булырга туры килә, Аллаға шөкер, Башкортстанда, Мәскәүдә. Һәр вакыт әйтләр, нәкъ менә Яңа Гасыр каналы аркылы сезне карыйбыз дип, клипларыгызны күрәбез дип. Шуңа күрә Яңа Гасыр каналына, Болгар радиосына әлбәттә бик зур рәхмәт. Һәр вакытта шулай бергәләшеп, хезмәттәшлек итәргә насыйп булсын. Шын күңелдән бик зур рәхмәт. Амин, шулай булсын. Һәм тагын бер кечкенә генә сорау, бүгенге көндә сәхнәбездә дуэтлар шактый күп. Сезнең алга таба менә киләчәктә аерым җырлыйсыгыз килмиме? Менә иҗатыгызны шул юнәлештә дәвам итәсегез килмиме? Мин Рамиләгә һәр вакыт әйтәм. Ләкин бу сорауга җавапны безнең тамашачыларыбыз кайда? Әлбәттә, Татарстан Яңа Гасыр каналының социаль шелтәрләрендә тыңлый һәм күрә алачак, хөрмәтле телевизор караучылар. Менә шушы QR кодлар аша узыгыз, рәхим итегез. Без тапшыруны Гөлләр иле сәхифәсе белән дәвам итәрбез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Урамда, тышта, бакчаларда иң рәхәт вакыт гөлләр, чәчәкләр чәчәк ата. Кышлар сайрый, biz илһамланабыз һәм бакчадагы чәчәкләрне җыеп, сезнең өчен матур композиция әзерләргә булдык. Бүген инде без Кашпо урынына шундый матур тренд үзәгендә булган кәрзин алдык. Һәм эченә гадәттәгечә чыланган губка куйдык. Кәрзинебезне су чылатмасын өчен без монда пленка куеп калдырдык, бөтен периметр буенча. Инде башлыйбыз. Беренче чәчәгебезне алабыз, гортензия чәчәген. Biz аны яфраклардан чистартабыз. Һәм шулай матур итеп бүркетәбез. Гортензияның яфракларын шулай ук азиска куябыз. Альстромерияны яфраклардан чистартабыз. Матур ирисларны бүркетәбез. Алгы яктан барбарис яфрагын куябыз. Ул безнең аска таба карыячак. Вибурның ботакларын куябыз. Безнең ромашка да бар. Ромашка әле кырларда үсмәсә дә, Голландия кырларында алар үскәннәр, һәм без аларны безнең кәрзинебезгә куячакбыз. Ромашка чәчәген яратасыңмы? Әлбәттә, үзеңнең сөйгән ярың турында яратасыңмы, яратмыйсыңмы дип сынап карарга бик тә кулай вариант дип әйтик. Шулай. Таҗларын үзә-үзәйгеме? Буларны кынызып тормабыз инде. Яратадыр мәгәен. Шулай дип уйлыйм. Искиткеч композиция. Бу композицияны без кая куя алабыз? Әйсән, күзеңне йом. Һәм күз алдыңа китер. Эштән соң, арып талып кайтып, бакча күләгәсенә чыгып, анда гаилә өчен табын әзерләп куеп, аның үзәгенә шундый матур композицияны куйсаң, бөтен арганлыклар өриде китә. Һәм монда сүзләр артык дип уйлыйм. Бүгенгә без сезне саубулашабыз. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз.
Туңдырма, ашық һавада пикник, җиләк җимешләр, ял, каникул, яшелчәләр. Ник җәй 3 ай гына икән. Җәйнең һәр бер көнен, һәр сәгатен, һәр минутын файдалы үткәрергә тырышыгыз. Иң мөһиме, бер елга җитәрлек җылынып, матур хатирәләр туплап, витаминнар җыеп калырга тырышыгыз. 3 ай үтеп китә, ә мин әле теге яки бу әйберне эшләп өлгермәдем дип әйтерлек булмасын, дуслар. Без сезнең белән саубуллашабыз, сезнең белән Манзара тапшыруының иҗат төркеме һәм алып баручылары мин Илнур Фәсхетдинов белән Әдилә Сәфәрова булды. Исәнлектә күрешик. Илнур, рәхмәт.